Саба дулкыннары телевидениесының бүгінгі шығарылышын жырлы бүләк тапшыруы белән дәвам итәбез. Шәмәрдән авылында яшәүче кадерле әниебез Рамазанова Фәридә Габделбәр кызының 28 февральдә туган көнен 55 яшьлек юбилейын билгеләдек. Шушы истәлекле көн уңаеннан аңа ихлас җылы теләкләребезне җиткерәсебез килә дип яза юбилярның балалары. Әниебез хезмәт юлын балалар бакчасында башлый. Аннары гомеренең 25 елын ит комбинатында намус белән хезмәт куйды. Эшендә, тормышында зур уңышларга, хөрмәткә иреште. Бүгенге көндә эшен шифаханәдә дәвам итә. Кайда гына эшләсә дә ихтирам казанды. Хезмәтен дә олы җаваплылык белән башкара. Әтиебез Ильяс белән дә бик матур, үрнәк гомер юлы үтәләр. Кадерле әниебез, сине чын күңелебездән юбилейың белән тәбриклибез. Без бүген синең акыллы, төпле киңәшләреңә таянып яши алуыбыз белән бик бәхетле. Син безнең таяныч та, ышаныч та, үзеңә иң күркәм сыйфатларны гына туплагансың. Сабырлыгың, кешелеклелегең белән үрнәк син. Әтиебез белән без балаларыгызны яратып һәм кадерләп үстердегез. Яхшы тәрбия бирдегез, тормыш серләренә өйрәттегез, белем алырга ярдәм иттегез, олы тормыш юлына чыгардыгыз. Олы рәхмәтләребезне кабул итеп ал, кадерле әниебез. 5 кыз арасында үскән кадерле улың бүген илебезне саклый. Әниебез, сынма, сыгылма. Ходай сәламәтлеген һәм озын гомерләрен бирсен, һәм ул тиздән кайтып җитәр. Ходай аны саклап йөртсен. Әниебез, без синең алда баш иябез. Кадерлебез, сиңа ныклы сәламәтлек, әти белән тигез бәхетле гомер, шатлы куанычлы җитеш тормыш телибез. Киләчәктә дә бергә тату булып, бер-беребезнең рәхәтен күреп, әтиебез белән бер-берегезгә терәк, кирәк булып яшәргә Ходай насыйп итсен. Без балаларыңның игелеген, оныкларыңның, инде оныкчыгыңның да рәхәтен тоеп гомер ит. Һәр көнең матур, тыныч булсын, һәр эшеңдә уңышлар озата барсын. Без сине бик яратабыз. Рәхмәт сиңа булганың өчен, әниебез. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән кочып, килә сине тәбрик итәсе. Килә сиңа бәхет кенә теләп, матур сүзләр генә әйтәсе. Сиңа рәхмәт сүзен, әниебез, әйтәсебез килә туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчен дә. Син яшь әле әнкәй, шибәр әле, чәчләреңә бәсләр кунса да, иң кадерле кешебез син безнең, ничә генә яшең тулса да. Әле һаман без дип яшисең син, күптән инде зурлар булсак та. Аз булыр күк әнкәй синең өчен, нинди изгелекләр кылсак та. Без телибез сиңа бәхет әнкәй, һәр вакытта бул үз көчеңдә. Сине шулай исән имин күрү, бәхет бит ул безнең өчен дә. Яшә әле әни 100-гә кадәр шат күңелле булып гомер ит. Җиргә кояш ничек кирәк булса, син дә безгә шулай кирәк бит. Иң изге теләкләр белән сине яратып, тормыш иптәшең әтиебез Ильяс, кызларың Альбина, Алинә, улың Дамир, кияүләрең Илнур, Алмаз, киленең Гүзәл, оныкларың Илүзә, Самира, Азалина, Розалина, кияүең Рушан һәм оныкчыгың Әмир. Бу теләкләргә кода-кодагыйларың да кушыла дип тәмамлана котлау хаты. Хөрмәтле Фәридә ханым, бездән дә матур котлау теләкләрен кабул итеп алыгыз. Туган һәр көнгә сөенеп, якты хыяллар белән янып, киләчәккә өмет һәм ышаныч белән карап, тормышыгызга шөкер итеп яшәргә язсын. Юбилейгыз мөбарәк булсын. Күзләр җитә диеп моңсуланыма, өмет үзмә килер язларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда.
tanıma Gözlerine kuşken yaktılar Balam diye suyum bir qarasam Bütün dünya gide yoktırıp Balam diye suyum bir qarasam Bütün dünya gide yoktırıp Yıraklarda senden yaşasam de Yüreğimde her gün seni benim Bu yarımını sana bağışladım Merhametli gazi seniyim Bu yarımını sana bağışladım Merhametli gazi seniyim Merhametli gazi seniyim Hürmetli televizor qarawçılar, Sabah Dokunları televideniyasının bugünkü bulğan çıkarılışı şunun bilen ahırına yakınlaştı. Endi hürmetli xатын kızlarımızna, güzel zatlarımızna yakınlaşıp gelişe 8 Mart Xalqara Xатын Kızlar Günü bilen təbrik etəbiz. Sizge en mühimi sağlık, selametlik Xuday nasip etsin. Hem alğa tabada kirekli bulup, güzel şiber bulup, en kadirli, gaziz kişi bulup yaşauğuzni tilep qalabız. Hem yollarınızda köngüllü, motor ötsin degen tilekler jetkirəbiz. Sağ bulığız.